И Казан арты. Нәселен кем дип сорыйлар миннән? Нинди милләт? Кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Без татарлар, нәсел тамырыбыз кыпчаклардан килә, Булгардан, Азияны, Европаны гизгән төркиләрдән килә, хуннардан. Бөек Булгар иле, Алтын Урда, шанлы дәвірләрі халқының, Хаҗи Тархан, Сибір, Қырым иле, Қазан иде данлы ханлығын. Қазан ханлығының варислары, шуңа да біз Қазан татары. Үз дәулетін, мал мүлкетін жойып, рухын сақлап қалған татары. Мен де шол татардың бір баласы. Қазан арты деген түбәктен, халқым үшін рухи бешік болып, әдәби тіл берген түбәктен. Шул яклардан уза Сибір юлы, Казан суы агатын гына тизишкән татар авыллары, Ошыт яры шушма буена. Шул якларда Әтнә, Арча, Балтач, Кинәр, Мәңгәр, Дөбияз, Кушлавыч. Шул якларда халкым горурлыгы, Бик Тукайыбыз туган иш. Мәрҗәннәре билгән мәрҗәнине, Курсаларда туган Курсавый, һәр авылда шәхесләре калка. Издисе дә түләлләми. Шәхесләре үскән мәдрәсәдә, таш кичүдә, түнтәр, кышкарда, гади, мәгърифәтле авылларда, иң караңгы авыр елларда. Сәйдәш тукымнары шул яклардан, табашиләр шуннан, садрилар, иске Казан чишмәләре изге, суларында ахыры нидер бар, мәгърифәтлек бардыр. Һәм дә инде бардыр матурлыкка мәхәббәт. Шул булмаса туар иде мине. Гомәр, Сибгат, Гариф, Мөхәммәт, игенчеләр, һөнәрчеләр ягы, иҗат тәменән дә беләләр. Йортлар балкый иман нуры белән, челтәрләрдән чәчкә үрәләр. Нәкъ шул якта, шушма буйларында, нәсел башым авылым Таузарда. 11 бабам шунда гомер сүргән, укымышлы булган. Алар да нәселен кем дип сорыйлар миннән? Нинди милләт? Кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим. Казан артыннан.